Сезнең белән инде шундый шантажлык түгел, бәяләү формасы юкмы? Менә әгәр дә татарча сөйләшсәң, мин сиңа нәрсәдер бирәм дигән шикелле. Ниндидер чагыла. Без кайтып килгәч, күптән түгел авылга, без машинада уйнап кайттык. Бер мин аларга әйтәм сүзләр, һәм һәр танылган сүз өчен 10 тиен бирдем мәсәлән. Бигрәк зур акча. Ну, эшләп буламы акча татарча эшләп була бит? Иң күп отышлы ничә сум? Лиенең ничә, ну бер 10 сумга җиттектер без түземлек белән 10 тиенлектән озак уйнадык без. Бик көчле конкуренция. Мин бу сүзне белмим. Мәсәлән, беләсең нинди сүзләрне белмиләр? Терсәк. Демәк, шул татар телен өйрәнүгә акча белән кызыксындыргансың булып чыга. Хәзер дә дәвам итә ул формамы? Кызыксындыру формасы акча белән. Тәнзилә, сезнең безнең бартер, безнең шундый аглюлайчен зур шундый күстәнәч, ул сагыз. Мин анарга әйтәм. Әни әйтсәң, там күпме мәртәбә шундый ярар инем, әни. Мама әйткәч, улым минус штраф. Да, штраф.